Руководитель ковра дип әйткән иде ул. Терминологиядә безнең җитәкчесе бу коверның Мәгъсумов Сәйдәш. Рәсәйнең көрәш төрләре буенча спорт остасы. Бик матур көрәшеп районыбыз җыелма, Татарстан җыелма командасы чыгыш ясаган дигән. Әле алай гына да түгел, менә бу 22 нче район башлыгына үтә торган турнирларда Балтач командасы өчен шулай ук чыгыш ясап, үзенең танылган бросоклары белән халкыбызны сөендергән ковер җитәкчесе, ковер уртасында инде безнең шулай ук Татарстан Республикасының спорт остасы, көрәш буенча спорт остасы Зарипов Илдар, ян-як судья, судья хөкемдар безнең Галиев Алмаз. Кызыл сөрү белән инде көрәшчеләрдән безнең Шакиров Фанзил Арбордан. Атаклы ике тренер да шөгыльләнеп башлангыч чорында инде Гобәйдуллин Дамир Даут улы. Гобәйдуллин Дамир Даут улы һәм инде студент чорларында ветакадемиядә укыганда бик күп батырлар үстергән Әлмәт районнары, Казан районы, Совет районнарында батырлар тәрбияләгән Ахмет абый да шөгыльләнгән егетебез. Аның көндәше Галиев Булат. Бертуган Галиевларның менә кечесе, Айдарның энесе. Шулай ук инде үсмер чагында, мәктәптә укыганда Гарифуллин Наил абый да шөгыльләнеп, шактый гына уңышларга ирешкән җегетләребезнең берсе. Ә бәялибез. Кызыл яшел сүген көрәшчегә кисәтү.